Сәйер нәрсә ишетергә телисеңме? Нәрсә булды? Лос-Анджелеста очкышка утырган теге тоза егетне күрдеңме? Беренче класста оча, бүдре чәчле, гитара белән. Аның белән нәрсә? Ул Ашаник алтысыннан. Бу егетнең корычтай нервлары. Ул авиахәлакәтне кичерде һәм хәзер тагын Тын океан өстеннән оча. Димәк, ул бәлки яшен бер урынга 2 тапкыр сугуына ышанмыйдыр. Анда тәртипме, Франк? Барсы да искиткеч. Кайышларны эләктерегез. Дус, сен кайышлансаң яхшырак. Бу гына түгел. Нәрсә? Автопилотны сүндер. Мин үзем йөртәчәкмен. Автопилот сүнгән. Син идарә итәсең. Уң якка бар. Нәрсә? Этәргеч сүнде. Тизлек югала. Беренчесен кабызам, икенчесен кабызам. Биеклек 650 метр күрсәтә. Я Раббым. Миңа тизлек кирәк. Мин утыра алам. Очкычны 2гә ярачак сәйдә дидем. Әйдә. Әйдә инде. Бу утыру юлымы? Җиһазлар бөтенләй эшләми. Без утырабыз. Мэйдэй, Мэйдэй. Бу Аджира 316. Без хәлакәткә юлыктык. Булышыгыз. 15, 16 тәгәрмәчләрне чыгарам. Утырабыз. Тизлек 190. Бик текә төшәбез. Этәргечләр реверсы. Әйдә инде. Килеп чыкмый, килеп чыкмый. Тотын. Бәрүлегә әзерлән. Эй. Эй. Эй, ханым. Сез ничек? Яра. Юк, минем исем Цезарь. Без авиахәлакәткә эләктек. Ләкин без исән. Фрэнк, Сун. Син тәртиптәме? я Раббым, нәрсә булды? Мин белмим. Ә калганнар кайда? Джек, Кейт һәм Хёрли. Алар кая китте? Алар югалды. Югалды? Ничек югалды? Мин кайдан белим?